Азнакайда мәдәният хезмәткәре көнен район шәһәр мәдәният йортында билгеләп үттеләр. Бәйрәмнең тантаналы өлешендә күкрәк билгеләре, мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Концерт номерлары чарага бәйрәм төсен өстәделәр. Biz sizin bilen birgelep 12.000'den artıqraq türlü şaralar, türlü beyramlar o'tkazganmiz. Onunla sanab qarasan, ol odnasına ko'pmi beyram, ko'pmi shara o'tkazilgan. Ular bilan barsa da sizin bilen birgelep o'tkazilgan xalqqa xizmat qo'yganmiz birgelep. Шулай грантларда катнашып, сезнең белән уңышларга ирешәбез. Конкурсларда лауреат, гран-при исемнәренә лаек булабыз. Булар барысы да сезнең хезмәтегез, сезнең эшегезнең нәтиҗәсе. Шуңа күрә сезнең һәр барчагызга да бик куйган хезмәтегез өчен, Азнакайның мәдәниятен үстерүгә куйган